Исәнмесез, хөрмәтле укучылар. Алдагы дәресләрдә без үсемлекләрнең вегетатив органнарын өйрәндек. Бүгенге дәрестән үрчү өчен кирәк булган органнарны өйрәнә башлыйбыз. Исегезгә төшерегез, бу органнар ничек атала? Дөрес, бу репродуктив органнар. Репродукция латин сүзе, тудыру мәгънәсенә ия. Бүген үсемлекләрнең бүлек атамасында да чагылыш тапкан орган чәчәк хакында сөйләшербез. Дәресебезне башлыйбыз. Орлыктан үрчү органы. Җимешләр һәм алар эчендәге орлыклар чәчәк ату нәтиҗәсендә генә үсә. Көчле давыл яки суык үсемлекләрнең чәчәкләрен юк иткән очракта, җимешләр, димәк орлыклар да формалаша алмый. Чәчәк төзелешен өйрәнүне гомуми күзәтүдән башлыйк. Чәчәктә серкәч һәм җимешлекне үз эченә алган төп өлешне, аларны әйләндереп алучы чәчәк тирәлеген, чәчәк түшәген һәм сапны аерып атарга мөмкин. Чәчәк тирәлеге ике төрле яфраклардан торырга мөмкин. Беренчесе, чәчәкнең иң матур өлеше аның тажы яки таж яфраклары. Күпчелек үсемлекне без чәчәкләре, чәчәкләрен таж яфраклары белән күз алдына китерәбез. Кайбер үсемлекләрдә, мәсәлән, казаяк, чия, алмагы чәчәгендә таж яфраклары аерым-аерым тора. Мондый таж аерчалы дип атала. Күгәрчен күздә таж яфраклары көпшә ясап тоташып үсә. Мондый таж тоташ таж дип йөртелә. Чәчәк тирәлегенең икенче төр яфраклары кәсә яки кәсә яфраклары. Таж кебек үк кәсә дә аерчалы яки тоташ булырга мөмкин. Таж яфраклары бөҗәкләрне җәлеп итү өчен кирәк булса, кәсә чәчәкнең эчке өлешләрен саклау өчен кирәк. Аеруча бер вакытта чәчәк бөреләнә башлаганда ук беренче булып кәсә яфраклары барлыкка килә. Без чәчәк тирәлегенең ике төр яфраклардан формалашуын ачыкладык. Таж яфраклары һәм кәсә яфраклары. Кайбер үсемлекләрнең чәчәк тирәлегендә бу ике төр яфракларда була. Мондый чәчәк тирәлеген ике катлы чәчәк тирәлеге диләр. Алмагач, чия, мәктә ике катлы чәчәк тирәлеге. Лалә һәм ирисның чәчәк тирәлеге таж һәм кәсәгә бүленми. Барлык яфраклары да бер төрле була. Мондый чәчәк тирәлеген гади чәчәк тирәлеге дип атыйлар. Чәчәкнең төп өлешләре белән танышыйк. Серкәч, серкәч җебеннән һәм серкәлектән тора. Аның эчендә серкәләр үсә. Серкәчләр саны төрле үсемлектә төрлечә була. Бодай чәчәге 3 серкәчле, чиянеке 30-га, гөләпнең 100-гә җитә. Чәчәкнең нәг уртасында бер яки бик сирәк берничә җимешлек үсә. Җимешлек 3 өлештән тора. Аскы өлеше җимшән, урта өлеше баганачык, өске өлеше җимешлек авызчыгы. Җимшәндә орлык бөресе ясала. Серкәләнгәннән һәм аталанганнан соң алардан орлыклар үсә. Җимшәннән җимеш барлыкка килә. Чәчәкнең төп өлешләре серкәч һәм җимешлек, чәчәк тирәлеге, чәчәк түшәгендә урнаша. Күпчелек чәчәкләр сапта утыра. Сапсыз чәчәкле үсемлекләр дә бар. Мондый үсемлекләрне утырма чәчәкләр диләр. Бака яфрагында утырма чәчәкләр. Без серкәчләре дә, җимешлеге дә булган чәчәкләрне карап беттек. Мондый чәчәкләр ике җенесле дип атала. Күпчелек үсемлекләрнең чәчәкләре нәкъ шундый була. Ләкин кайбер үсемлекләрнең бер чәчәкләрендә бары тик җимешлекләр генә, икенчеләрендә бары тик серкәчләр генә формалаша. Булар аерым җенесле чәчәкләр. Каен, зирек, кукуруз, кыяр аерым җенесле чәчәкләр бирүче үсемлекләр. Серкәчләр генә булган чәчәкне ата чәчәк яки серкәчле чәчәк, җимешлеге генә булган чәчәкне ана чәчәк яки җимешлекле чәчәк дип йөртәләр. Алда атап үтелгән каен, зирек, кукуруз, кыярда серкәчле чәчәкләр һәм җимешлекле чәчәкләр бер үсемлектә барлыкка килә. Шуңа аларны бер өйле үсемлекләр диләр. Ә менә тирәк, җитен, талның бер үсемлегендә серкәчле чәчәкләр генә, икенчесендә җимешлекле чәчәкләр генә була. Мондый үсемлекләр ике өйле үсемлекләр дип йөртелә. Шуның белән дәресебезнең теория өлеше тәмам. Практик өлештә көтеп калам.